достым, хәзер җиләк-җимешләрнең кайда үсүен өйрәнербез. Алар агачта да, җирдә дә, куакта да үсә. Алма кайда үсә? Алма ağaçta үсә. Дөрес, афәрин. Карлыган кайда үсә? Карлыган куакта үсә. Нәкъ шулай. Кайын җиләге? Җирдә үсә. Искиткеч, дөрес. Шомырт кайда үсә? Ağaçta. Афәрин, дөрес. Шия кайда үсә? Ağaçta. Нәкъ шулай. Җир җиләге? Җирдә үсә. Афәрин. Кура җиләге? Куакта. Афәрин, дөрес. Армут кайда үсә? Ağaçta. Нәкъ шулай. Ничек уйлыйсың? Бакча җиләге кайда үсә? Җирдә. Афәрин, дөрес. Алма. Слива. Шия. Шомырт. Төші шия. Миләш. Армут ağaçta үсә. Крыжовник. Карлыган. Кура җиләге. Кара җиләк. Кара бүрлегән. Нарат җиләге. Куакта үсә. Кайын җиләге. Бакча җиләге. Җир җиләге җирдә үсә.